إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Җирләрне һәм күкләрне юктан бар итүчегә бер тик Аллаһ Тәгалә мең рәхмәтләребез, мең шөкерләребез булса иде. Дөресен әйткәндә, Аллаһ Субхана Тәгалә безнең һәрбер секундларыбызга, һәрбер минутларыбызга яшәүнең бу Аллаһның рәхмәте. Кая карасак та, Аллаһның Тәгаләнең бөтен җирдә рәхмәтләре, нигъмәтләре бар. Аллаһ Субхана ва Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: "Әгәр дә сез минем нигъмәтләрне санасагыз, ди, санап бетермәссез", ди. Әйе, дөрес. Без Аллаһ Тәгаләнең нигъмәтләрен, рәхмәтләрен саный башласак, санап бетереп булмый. Һәм инде шул барча нигъмәтләрнең, барча рәхмәтләрнең, без беләбез, иң бөеге, иң яхшысы, иң дәрәҗәле әйбер ул иман. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Субхана ва Тәгалә, менә уйлап карагыз, хөрмәтле җәмәгать, миллионлап, миллиардлап кешеләр арасыннан безне ихтияр итте, безне сайлап алды. Ничә миллион кеше, ничә миллиард кеше йөри бу дөньяда, үзен бер төрле бөек дип санай, бер төрле бәхетле дип санай, үзен бер төрле бай дип санай. Әмма ләкин ул Аллаһ Тәгалә кырында, аның каршында чүп сыман гына булачак. Әмма ләкин иманлы кешеләр, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә безгә менә шул юлны ачты, безгә шул юлны күрсәтте. Әлхәмдүлилләһ, мең шөкерләребез аңа. Һәм менә безне Аллаһ Тәгалә сайлады бу дөньяда һәм безне иманга, исламга китерде. Һәм инде сорасак, әйтсәк, ә нәрсә соң ул ислам? Нәрсә ул менә, нинди ул ислам, нинди аның баганалары бар, нинди аның сыйфатлары бар дигәндә, без кайтабыз Коръән һәм сөннәткә, аны белер өчен. Кемнеңдер фикерләре кирәкми безгә, безгә Коръән һәм сөннәт кирәк. Һәм инде сөннәткә, мәсәлән, кайтсак, андый дәлилләр, андый аңлатмалар күп. Әмма ләкин без, мәсәлән, берсен сөннәткә кайтканда, без беләбез Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең мәшһүр бер хәдисе, Җәбраил хәдисе диләр инде. Кайчан Җибраил алейһиссәлам кеше сурәтендә килеп, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә сораулар бирде. Мәсәлән, нәрсә ул ислам, нәрсә ул ихлас, нәрсә ул ихсан, мәсәлән, нәрсә ул иман. Һәм шул сораган, шундый сорау биргәндә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм нәрсә ул ислам дигәнгә шундый җавап бирде: "Әл-ислам ан тәшһәдә ан ла илаһа иллаллаһ вахдаху ла шәрикә лах ва ашһаду анна Мухаммадан абдуху ва расулух ва туқимус салах ва ту'тия заках ва тасуму Рамадан ва тахуджул бейт ин истата'та илейхи сабила". Аллаһның илчесе әйтте, ислам ди ул, ул шәһадәт итү, ягъни шаһитлек китерү. Аллаһ Тәгаләдән башка гыйбадәт кыла торган зат юк икәнлеген һәм Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләм аның колы һәм илчесе дигәне. Ягъни ул безнең иманлы, иман дип әйтәбез инде бит. Ягъни бер тик Аллаһ Тәгаләгә генә ышанып, аңа гына гыйбадәт кылу һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең менә шундый расуллык миссиясын исбатлау, дәлилләү, ягъни Аллаһ Тәгаләнең илчесе дип белү. Һәм ул әйтте: "Туқимус салах", намаз уку, ва ту'ти зака, син закат түләргә тиешсең. Һәм Рамазан вакытында, Рамазан аенда ураза тотарга тиешсең, һәм әгәр дә хәлең булса, акчаң, малың булса, гомеренә бер мәртәбә булса да хаҗ кылып кайтырга сәфәре, хаҗ сәфәрен эшләргә безгә фарыз булып тора, диде. Һәм инде галимнәр әйтә, шушы менә тәртиплек, мәсәлән, иман, азактан намаз, азактан закят, азактан ураза, азактан хаҗ, ул аның менә мөһимлеге буенча язылган диләр, әйтелгән диләр. Ягъни иң мөһим, иң яхшы әйбер, иң бөек әйбер ул иман. Ла илаһа иллаллаһ, Мухаммад Расулуллаһ. Менә шул кәлимәнең мәгънәсен аңласак, шул сүзләрне авыз белән әйтсәк һәм эшләребезне шул сүзләр буенча дөньябызны, эшләребезне алып барсак, менә шул була тулы иман. Иманлык була. Һәм инде без беләбез, Аллаһ Субхана Тәгалә Коръәни Кәримдә дә һәм хәдисләрдә дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, бәйләде, ягъни нәрсә бәйләде? Иман һәм гамәл. Коры иман гына, менә мин ышандым дип кенә җитми. Безне, безгә аны бер төрле исбатлау, бер төрле дәлилләү кирәк эшләребез белән. Аллаһ Субхана Тәгалә күп җирдә без аны турында сөйләгән дә бар. Әлләзина аману ва амилус салихат ләһум җәннәт, мәсәлән, шундый аятлар бик күп. Ягъни кемнәр иманга китерде һәм изге гамәлләр эшләде диде. Аларга җәннәт, аларга Аллаһның рәхмәте, аларга алар котылалар җәһәннәм утларыннан. Ягъни иман белән гамәлне бәйләде. Һәм инде шушы хәдистән караганда без беләбез, күреп торабыз, иң бөек, иң мөһим, иң яхшы гамәл ул нәрсә? Ул Аллаһ Субхана Тәгалә намаз уку. Аллаһ Тәгалә гыйбадәт кылу, намаз уку. Иң беренче шул. Менә шушы хәдистә күрәбез, беренче Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, намаз уку, азактан закят, азактан гына ураза, азактан хаҗ. Ягъни намаз уку иң бөек һәм иң мөһим гамәл бу дөньяда. Һәм инде без әйтсәк, ә ни өчен алай, мәсәлән, ни өчен Аллаһ Субхану Тәгалә безгә намазны иң бөек гамәл дип кушты? Бер-ике бер-ике әйбер аңлап күрсәтә инде, мәсәлән, иң беренчеседән, беренчедән без белергә тиешбез. Бу Аллаһ Субхану Тәгаләнең әмере. Аллаһ Субхану Тәгалә безгә әмер итте, без аны тыңлыйбыз. Самигъна ва атагна. Без ишеттек һәм без аны анардан иярдек, ананы аны эшләргә тотындык дигән сахабаларның сүзләре шундый булды. Шуның өчен дә безгә дә Аллаһ Субхану Тәгалә әмер итсә, без аны шундук эшләргә тиешлебез. Уйлап тора тиеш. Ә нигә кирәк, нәрсәгә кирәк ул безгә дип әйтеп тора, әйтеп тора тиеш түгел. Шундук эшләргә тиешлебез. Һәм инде кайчан бу әмер безгә фарыз булды? Аллаһ Субхану Тәгалә без күбебез беләбездер инде, барыгыз да беләсездер инде, Исра һәм ва Ми'раҗ дигән бер вакыйга булды бит инде. Кайчан Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмне Мәккә шәһәреннән Иерусалим шәһәренә күчерелде, шундук һәм җиде күккә мендерелде. Һәм инде җиденче күктә, җиденче күктән соң Аллаһ Субхану Тәгалә үзенең кытырына, кырына китерде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмне. Шундый җиргә, кайда бер фәрештә дә һәм кеше дә булган юк. Иң якын җиргә китерде үзен, үзенең кырына китерде. Һәм шул җирдә, шул җирдә безгә Аллаһ Субхану Тәгалә әмер ителде намаз уку. Без беләбез, бүтән бүтән менә шушы әмерләр, шушындый безгә фарыз булган әйберләр, мәсәлән, хаҗ, зәкят, уразалар, алар әмер ителде Җәбраил алейһиссәлам аша, Коръән Кәрим аша, мәсәлән. Ягъни, бу әйтмешли, посредник булды бит. Әмма ләкин намаз уку ул Аллаһ Тәгалә турыдан турыга әмер итте. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи турыдан турыга. Һәм инде без беләбез, иң беренче Аллаһ Субхана Тәгалә безгә әмер итте 50 мәртәбә намаз уку. Көненә 50 мәртәбә намаз уку. Әмма ләкин үзенең рәхмәте белән Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи бит Муса алейһиссәлам әйтте, синең өммәтең аны тартылмас, әзәйтсен диде. Һәм инде Аллаһ Субхана Тәгалә үзенең рәхмәте, рәхмәте белән безгә 5 намаз гына калдырды. Көненә, көненә, төненә буенча 5 вакыт намаз. Әмма ләкин савабы 50 намаз кебек була диде. Уйлап карагыз, хөрмәтле җәмәгать, бер намаз укыган саен, бер намаз гына укыган укыганнан соң без 10 мәртәбә намаз укыган кебек булабыз. 5 мәртәбә намаз укысак, көненә 50 намаз 50 намаз укыган кебек булабыз. Бу әле фарызы гына. Ә, Сөннәтләрне дә кушсаң, анардан да күбрәк була. Әлхәмдүлилләһ. Менә карап тора, күреп күреп торасыз, Аллаһ субхана тәгаләнең рәхмәтләре бик зур һәм бер бик бөек. Һәм инде кемдер кешеләр кебек бер генә намаз укыра түгел, биш вакыт намаз фарыз ителде. Ягъни кемдер, мәсәлән, җомга гына килеп бер намаз укып китә, кемдер гаеткә бер намаз укына укып китә. Юк, алай түгел. Көненә һәм төненә безгә биш вакыт намаз фарыз ителде. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу сөннәтенә кайтсак та, без беләбез, Аллаһ Алла Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм күп хәдисләрендә, мәсәлән, Ибн Умарның хәдисенә килгәндә, без Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте: "Буния ислам аля хамс." Ягъни ислам ның баганасы бишәү диде. Биш баганада тора диде. Ислам, әлеге дә шул бая әйткән иман, ислам биш баганада тора, ягъни иман беренчесе, ла илаһ иллаллаһ Мухаммад расулуллаһ, азактан намаз, азактан зәкят, азактан ураза, азактан хаҗ. Шул диде, биш намазның биш баганасы диде. Һәм инде Пәйгамбәр алейһиссалам икенче хәдисендә әйтә, иң бөек, иң мөһим әйбер яки бу эш бу дөньяда ул ислам диде. Һәм аның иң бөек, иң төп баганасы диде намаз диде. Ягъни иң төп багана бу исламның биш баганасыннан иң бик иң төп баганасы ул намаз диде. Һәм инде без беләбез, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм бөтен хәдисендә әйтте, кыямәт көнендә ди, иң беренче нәрсә сорарлар ди, коллар колдан, Аллаһ субхана тәгалә сорар колыннан ди, ул намазын ди. Әгәр дә намазы аның әйбәт булса, әйбәт вакытлача җиренә җиткереп укыган булса, аның калган эшләре дә җиңел үтәр ди. Калган эшләре җиңел генә үтәр, ул бәхетле булыр ди. Әмма ләкин аның намазы аламак булса, ягъни заиф, ягъни җиренә җиткереп эшләмәгән булмаса, ханым аның хәле аламак була ди. Калган эшләре дә аламак булыр ди. Уйлап карагыз, хөрмәтле җәмәгать. Монда сүз бара кем турында? Кемнең намазы әйбәт һәм кемнең намазы аламак. Ягъни бу кеше аламак намазларын укыган, җиренә җиткермәгән. Тиз-тиз генә укыган, мәсәлән. Уйлап карагыз, кешеләр кайсы бер дә намаз укымаган. Әлхәмдүлилләһ, ул үзен мөселман дип таный. Әлхәмдүлилләһ, без дә аны мөселман дип таныйбыз. Әмма ләкин ул гомеренә бер мәртәбә сәҗдә кылмаган, бер рөкүгъ эшләмәгән. Аллаһ субхана тәгалә каршында ничек торыр, нәрсә әйтер? Нәрсә әйтер бу кеше? Чөнки без бер намазы да булмас аның алдында. Аның саваплары арасында бер намазы да булмас. Уйлап карагыз. Һәм инде Аллаһ субхана тәгалә Коръән Кәримдә дә шуның турында әйтә. Фавайлул лил мусаллин. Вайл дигән нәрсә ул галимнәр төрлечә әйтә инде. Бер кайберсе әйтте, вайл ул бәхетсезлек ди. Икенче әйтә хәсрәтлек ди. Өченчеселәр әйтә, вайл ул җәһәннәмнең бер яланы ди. Яки мәгънәсе бер инде. Алмак сүз, ягъни менә бәхетсезлек, ягъни хәсрәт, хәсрәтлек кемгә диде? Әл-мусаллин. Мусаллин ул намаз укучыларны әйтә. Әмма ләкин нинди намаз укучыларны? Әлләзина хум ан салатихим сахун, әлләзина хум юраун. Ягъни кемнәр үзенең намазын алмак укыйлар ди. Ягъни алмак дигәндә тиз-тиз генә галочка өчен генә дигән кебек тиз генә укыйлар да чыгалар. Әмерне җиренә җиткереп түгел, тиз-тиз генә ничек кенә теләй теге галочка өчен генә диләр, диләр бит инде, шуның кебек кенә. Һәм кемнәр кешеләр өчен, ягъни менә теге показуха диләр бит, менә рия, рия, рия кылып, ягъни менә кеше әйтте, кеше карай, аһа, мин укыйм, кеше булмаса, мин укымыйм, яки тиз-тиз генә укып чыгам да теге тавык бодай чүпләгән шикелле генә укып чыгалар. Менә шул турында Аллаһ Субхану тәгалә әйтте, фаваил диде. Ягъни бу хәсрәтлек эш ди. Бу дөньяда да, икенче дөньяда бәхетсезлек була ди. Шуның өчен инде уйлап карагыз, безнең намазларыбызны ничек без укыйбыз, ничек без аны кылабыз. Безгә аның турында карарга кирәк, уйларга кирәк. Һәм инде без кешеләрдән сорасак, ә нигә сез намаз укымыйсыз дигәндә, төрле-төрле җаваплар була бит. Берсе әйтә, минем иманым йөрәктә ди. Мин Аллаһ Тәгалә ышанам ди. Мин бүтән бозык эш эшләмим, мин аңа гына ышанам, намазлар укымыйм. Без ул кешегә әйтербез. Яки бу кешенең иманы зәгыйф, Яки ул аңламаган нәрсә ул иман, нәрсә ул ислам, кем ул Аллаһ Субхана Тәгалә, ни өчен аңа гыйбадәт кылу шуны. Аны аңламаган гына ул. Ул үзен үзенчә генә уйлый, мин иманлы дип. Әмма ләкин иманы бик шикле дип әйтәйек инде. Икенчедән, икенчедән яки бүтән яки бу кеше алдакчы гына. Дөрес әйткәндә, бернинди иманы юк аның. Ул кеше алдында гына әйтә, менә минем иман бар дип. Әмма ләкин дөреслектә аның иманы юктыр, юктыр. Дыр. Бу без беләбез монафикларның сыйфаты. Аларның иманы авызында гына иман диләр, диләр. Әмма ләкин йөрәгендә бернинди иманнары юк. Аллаһ Субхану сакласын инде шундый сыйфатлардан безне дә һәм башка мөселманнарны да. Кемдер әйтә, минем вакыт җитми ди. Или вакыт җитмәгән ди, или вакыт җитми ди. Кемдер әйтә. Ә без сорыйбыз, ә сезнең кайчан вакытыгыз җитә? Кайчан сез беләсез, безнең вакыт менә җитәрлек икән? Менә шушы вакыт җитте дип кайчан без беләбез? Без белмәйбез кайчан без яшибез, кайчан күпме без яшибез һәм кайчан үләбез. Әллә бер көн яшибез, әллә 10 ел яшибез, әллә 100 ел яшибез. Шулай бит. Һәм инде яшьләргә әйтсәң, ә, мин әле яшь ди, миңа әле укырга кирәк, өйләнергә кирәк, яки балалар үстерергә кирәк ди. Картларга әйтсәң, пенсия чыккач укырмын ди бит. Пенсия чыккач, эй, балам, башым эшләмәй инде хәзер, О, кулларым, аякларым авырта, билем дә бөгелми, хәтерем дә юк дигән була. Менә кемне сорасаң, урта урта гасыр, урта яшьле халык кешеләр, алар әйтә, менә минем ипотекам бар, әле квартирам бар, нинем бар, эшләргә кирәк. Менә кемгә сорасаң да, аларның вакытлары юк. Вакытлары юк, аларның әле вакытлары җитмәгән. Шуның өчен инде безгә Аллаһ Субхану Тәгалә вакыт бирде. 24 сәгать бирде. Аллаһ Субхану Тәгалә үзенең ни'мәте белән, үзенең рәхмәте белән, үзенең хикмәте белән безгә бирде шул 24 сәгать. Һәм шул 24 сәгать эчендә безгә намаз укырга вакыт бирде. Үзе үзе үз-үзе кеше алданмасын. Менә кем намаз укып йөри, аның намазга да вакыты җитә, дөньяга да вакыты җитә, баласына да, хатынына да, иренә дә вакыты җитә. Әмма ләкин бу бер-бер кем әйтә, безнең вакыт җитми, ул үзен-үзен генә алдый. Өченчесе әйтергә мөмкин, миннән булмый ди. Мин менә мин аламак кеше ди, мин мәсәлән, аламак сүзләр әйтәм, аламак эшләр эшләйм ди, миннән булмастыр ул ди. Без әйтәбез инде, ә сез эшләп карагыз. Бер-ике көн намаз укып карагыз, бер-ике көн ташлап карадыгыз ул алмак эшләрегезне, калдырып торыгыз читтә. Тәһарәт алып, матур итеп намаз укып карагыз. Җиренә җиткереп, мәчеткә килеп карагыз. Беренче эшләп карагыз. Азактан инде, мәсәлән, бер атна, бер ай, бер ел мәсәлән укысагыз һәм дөресен дә читтән аңласагыз, сездән булмай икән дип. Менә бер сүз дә калмай, бер дә эшләп булмай дисәгез, без әйтербез, ярар, атуса калдырыгыз. Сезнең Аллаһ Тәгалә каршында бер төрле җавап булыр, бит, оправдание дип әйтәбез инде. Менә мин тырышып карадым, миннән булмады дип. Һәм Һәм инде без дөресен әйткәндә, кем инде кем ихлас күңеле белән, дөреслек белән, менә үзенең җанында, үзенең йөрәгендә дөреслек булса, чынлап та менә бер тик Аллаһ Субхана Тәгаләгә генә үзең үзең үзеңә кара, карап әйтсәң, менә мин телим Аллаһ Субхана Тәгаләне, Аллаһ Тәгаләнең каршысына килү, э, аның белән аның җәннәтенә керү. Әгәр дә кеше менә ихлас күңел белән шулай итеп уйласа, Аллаһ Субхана Тәгалә каршына килсә, чын күңел белән аңа тәүбә кылса, Аллаһ Субхана Тәгалә аны кабул итә. Аллаһ Субхана Тәгалә аңа бөтен җиңеллеген бирә. Кеше һәрбер намаз укыган саен аңа җиңеллек кенә килеп торачак. Ул ул һәр шул бер намаздан ләззәт алачак. Чын күңел белән килсә, Аллаһ Субхана Тәгалә. Шуның өчен инде безгә тырышырга кирәк. Тырышырга кирәк. Бердән үзебезнең намазларыбызны дөрес итеп уку, җиренә җиткереп, тәһарәтләрен матур итеп алып һәм намазларыбызны ихлас күңел белән укырга кирәк. Һәм инде иң беренчедән безгә белем алырга кирәк. Менә ничек инде безнең, ничек безгә дөрес итеп тәһарәт алу, ничек безгә дөрес итеп, мәсәлән, намаз уку, ничек җиткереп, мәсәлән, догаларын укып, догаларның мәгънәләрен аңлап, шуларны җиткереп, җиткереп җитәргә кирәк. Һәм инде кем әле намазга басмаган, без беләбез, безнең барысы туганнарыбыз, якыннарыбыз, күршеләребез, авылдашларыбыз, Күп кеше үзебез мусульман дип йөрсә дә, намаз укы, намаз укымый әле, намазга басмаган әле. Һәм инде аларны өндәргә кирәк, аларга өйрәтергә кирәк. Нәрсә ул, кем ул Аллаһ Субхана Тәгалә беренчедән? Нәрсә өчен безгә намаз укырга кирәк? Нәрсә өчен безгә аңа гыйбадәт кылырга кирәк? Һәм инде аның нинди җимешләре булачак? Һәм инде иң зур җимеше, Аллаһтан савабы, ул рәхмәте, ул безгә җәннәткә, мәңгелеккә җәннәткә керү. Уйлап карагыз, кеше бу дөньяда булсын 30-40 ел, 50 ел, булсын 60 ел, менә әз генә, әз генә тырышып кына эшләсә бит, Аллаһ Субхану Тәгаләгә намаз укыса, бит, гыйбадәт кылса, әз генә тырыштырса, бу дөньяда, икенче дөньяда мәңгелек, мәңгелектә ләззәт ала. Мәңгелек Аллаһ Субхану Тәгаләнең җәннәтендә була. Әмма ләкин бу дөньяда үзенчә рәхәтләнеп яши дип уйласаң инде, әмма ләкин бер дә рәхәтлек түгел ул. Әз генә, нич генә, 30 кына 40 ел шул вакытны әзрәк теге үзенең шәһвәтләрен үтәп, шундый рәхәтләнеп яшәгән булса, әмма ләкин кыямәт көнендә ул җәһәннәмгә эләргә мөмкин. Җәһәннәмгә мәңгелеккә. Уйлап карагыз, мәңгелек. Хәтта мәңгелек булмаса да, 100 ел, 1000 ел, ничә ел булса да, җәһәннәмгә эләргә мөмкин. Бер секунд, бер секунд тору җәһәннәмдә бөтен дөньяда булган бөтен ләззәтләр бетә. Аның каршында шуны чагыштырып караганда. Шуның өчен инде безгә Аллаһ Тәгалә сакласын, бер секундка да ул җәһәннәмгә кермәскә, кермәскә һәм инде менә шушы Аллаһның Субхана Тәгалә рәхмәте белән безгә үзебезне һәм туганнарыбызны өндәргә кирәк намаз басарга, намазга укырга һәм инде бер тик Аллаһ Субхана Тәгаләгә генә гыйбадәт кылырга. Субханаллаһи ва бихамдиһи, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.